Николаевка районы Зурчирикли авылында гомер итүче Шафиева Нәсиха Рафаил кызы 7 февраль көнне 65 яшьлек юбилейын билгели. Әлеге матур гомер тантанасы белән чын күңелдән аны кызы Галия, кияве Руслан, кызы Мәрьям, кияве Наил, кызы Алисә, кияве Айса, оныклары Алсу, Юлия, Али, Мәдинә, Асия, Хава һәм Сафия кода-кодагылары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан әниебез, кадерле әбиебез, бүген синең шатлыклы, матур юбилеең. Моннан 65 ел элек син тугансың. Син дөньяга килеп беренче аваз салгач, сандугачлар сайрап җибәргән. Парсыз кышлар парланган, болытлар таралган һәм күк йөзе зәп-зәңгәр төскә кергән. Кояш исә җир йөзендә иң изге, иң гүзәл затларның берсе, булачак ана туу шатлыгыннан җир тирәли елмаеп әйләнгән. Дөньяга туган һәр изге кеше табигатьне яшәртә, матурландыра, тулыландыра. Ә син, әнкәем, иң изгеләрнең, иң бөекләрнең, иң сөйкемлеләрнең берсе булып үскәнсең. Җиткән кыз булгач иң батыр, иң кеше күңелле, ихтирамлы булган бер егетне, безнең әтиебезне үзеңә яр иткәнсең. Һәм менә шундый матур парлардан без 3 кыз дөньяга килгәнбез. Юкка әйтмәгәннәрдер, 3 кыз тәрбияләгән әтияне оҗмахка керерләр дип. Амин, шулай булсын. Алма алмагачыннан ерак төшмәгән кебек, безгә дә үзегездә булган барлык матур сыйфатларны биргәнсез. Бүгенге көндә без тормышта үз урыныбызны табып, балалар үстерәбез. Кызганычка каршы, гөрләп яшәгәндә 1 ел элек әтиебез бу дөньяны ташлап китте. Бу көтелмәгән хәлне әниебез һәм без кызлары бик авыр кичердек. Ләкин һәр вакытта без кызлары, кияүләре һәм барча туганнар әниебез янәшәсендә булдык. Әтиебезнең урыны оҗмахта булсын. Әни, син безгә гомер бирдең, үстердең, кеше иттең. Һәр беребезгә белем биреп, олы тормыш юлына бастырдың. Ходай Тәгалә сине саулыктан айырмасын. Көчле иман байлыгы бирсен. Безгә биргән яхшы тәрбия, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәт сиңа, кадерлебез. Аллаһ Тәгалә сине зурласын, аның рәхмәте яусын. Татлы оныкларың да сине бик каты яраталар. Әниебез 5 вакыт намазын укый. Аллаһ Тәгалә кушкан юлдан бара, әлхәмдүлилләх. Теләгебез бер генә: саулык, озын гыйбадәтле гомер, көчле иман байлыгы, кияү кызларыңның шатлыклы хәбәрләрен ишетеп торырга насыйп булсын. Оныкларыңның нихахларын күрергә язсын. Оныкларыңа да яхшы киңәшләр биреп торасың, үзләре дә әбикаем дип өзелеп яраталар. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды, гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап, безнең өчен бәхет син булгач. Гомерләрең озын булсын, әнкәй, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син бик газиз һәм бик кадерле. Шәчләреңне әни шал басса да, күңелең көр, һаман яшәле. Җаның тыныч, тәнең таза булсын, кайгы хәсрәт күрми яшә әле. Яшигәле әни бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә. Яшә җирдә матур гөлләр булып, терәк булып безнең иңнәргә. Рәхмәтеннән Ходай ташламасын, кунагы бул якты дөньяның. Озак яшә, утын сүндермичә, балаларың үскән уяның. Хөрмәтле Нәсиха Рафаиловна, матур юбилейгыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Тормышны алга үтәреп, балалар туа. Агачта бит үсәр өчен тамырын суза. Саф чәчкәләрем, бәхет кошларым, тормышта зур таянычым siz bağlarım. Saf şeşkelerim, bəkit kuşlarım, durmuşda zor dayanır.
siz balalarım. Alkışlar balalarga. Ulu bulsa bay bulayır diyen bırıngılar. Kız üsterigen aşılardı ıcımak kapkalar. Soğuk şeşkelerim, dehüt kuşlarım, durmuşta zor dayanışım siz balalarım. Yaşagırsız kuvanışta isen sağ bulun. Tırsın idi durmuşuguz bäxitge tular. Soğuk şeşkelerim, bäxit kuşlarım, durmuşta zor dayanışım siz balalarım. Soğuk şeşkelerim, bäxit kuşlarım, durmuşta zor dayanışım siz balalarım. Durmuşta zor dayanışım siz balalarım.